بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه وتابعيهم أجمعين. Барша мақтауданларыбыз Аллах Тәаләгә генә булса иде. Без анаңна мактап, анаңна ярдәм сорыйбыз, анаңна ярлыклауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бузыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһ Тәаләгә сыйынабыз. Кемне Аллаһ Раббыбыз үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Аллаһ Раббыбыз үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһидлек бирәм, чынлыкта Аллаһтан башка һичбер гыйбадәт кылынырлык зат юк. Ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһидлек бирәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәаләнең кулы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сахабаларга, табигиннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөэмин мөселманнарга Аллаһның сәламы, рәхмәте ва бәрәкәте булса иде.